TMTV. Selam dostlar. Selam bizden yıldızlarımız. Efirde balalı Salyanka hit paradı. Demek, min Ramil Şarapov. Min Zeliye Zinnurova. Efirine başlayız. Әйе. Зәлия, biz senin bilen bugün jırşı yıldızlarımızın yaratkan dostları turunda söyleşeriz. Buna ayt әлі, senin yaratkan dostun var mı? Әйем, аның исеме Әдилә. Әдилә mi? Әйдә, biz senin bilen Әдиләгә сәлам әйтәбез. Әдилә, сәлам. Синең Рамил абыйың яраткан дустың нинди? Минем ул Зәлия белән Ләйлә. Кайда безнең Ләйлә? Мин белмим. Искә төште. Ләйлә бит безнең гастрольләр дайыр юл, концертлар куяп. Ләйләгә дә сәлам әйтик әле. Ләйлә, без балалы Салянка хит парадында исән-сау йөреп кайт. Әлегә без Зәлия белән бергә алып барабыз. Эх, җәмәгать, кызганычка каршы бүген без бер җырчы йылдызыбыз белән сау булашабыз. Бу хит парадның төп кагыйдәсе малайларга надимәгез без булачак ирегез. Бирҗеннәр геройларда булганнар безнең кебек. Укыйбыз да өйрәнәбез. Шаярабыз, уйныйбыз. Сезнең кебек бик серьезный буларбыз дип уйлыйбыз. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Рамил абый, хәзер хит парадта кем булачак? Зәлия, хәзер безнең премьера Дәвәним җыры белән Рената. Әлбә сине бар дәвәнием, синең бәләң
Чиратта Әминә Ахмаджанова. Әминәнең якын дусты Әдилә икән. Ул бик ягымлы һәм ярдәм итәргә ярата. Әминә дә дустын бик каты ярата икән. Менә бүгенге хит-парадыбызда үз урынын табып, сезгә туган тел җырын башкара. Алга таба Айрат Ильясов һәм Ләйсән Сынагатованың кызлары хит-парадны дәвам итә. Ралинаның иң якын дусты ул Настя. Настя мыни? Алар бергәләп бер парта артында утыра икән. Настяның чәчләре кара, озын, ә күзләре көрән төстә. Менә бит Ралина үзенең дусын ничек яхшы белә. Turgaydan da uyandım, bir talpınıp kuandım. Tire-yağı erken kır, күнелеме tatlı jır. Ejirімді туған як, алтын бұдай өскен шақ. Энжі шақлар түшкен шақ, біздің güzel туған як. La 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 la
талпынып қуандым. Тирә-яғы иркен қыр, күнелеме татлы жыр. Ей жырымда туған яқ, алтын бұдай өскен шақ. Энде шақлар түшкен шақ, біздің güzel туған яқ. Ей жырымда туған яқ, алтын бұдай өскен шақ. Энде шақлар түшкен шақ, біздің güzel туған яқ. Біздің güzel туған яқ. La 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 la. Әміне Зәлия, Әнвәр Таишевның дуслары бик күп екен. Гомер белән Ләйлә иң якын дусларым. Менә беләсең килсә, Әнвәр алар белән уйный, рәсемнәр ясый, концертлар куя. Ну, без күргәнебез бар бит инде. Гел Инстаграмда чыгышларын карап торабыз. Шәп бит, ә? Димәк, эфирда Әнвәр Таишев телефон дәшми дип җырлый. Пожалуйста, дуслар. Yaşavım gazapqa eylendi, nikine yanımdan cibedim. Upkelep gittin de sen mina, yok hazır bir nindi haberim. Telefon yanından gitmiş, saatler boyuna oturam. Lütfen kaçarsın, ya indi telefon çaldıra.
Bizning hit paradimizda eng kichkina qatnashuvchi Oydina Habibulina ekan. Ona bor bilasan kelsa 3 yoshgina. Onun dostları büyük köp. Big ko'p shul. Hozir sanab ketamiz. Azaliya, İlyas, Daniel, Yozgil. Meni barmoqlarim yetmaydi. Ular big ko'p. Halalar birgalashib bolalar bog'chasina yuriy. Çiçekler matur bulsa da damasa katırlıdır. Enyemin gözlerinde dünyanın maturluğu. Eniyem, hangileri nazlı kulların. Eniyem içine bağlısa kırılar yaratan kızların. Eniyem, hangileri nazlı kulların. Eniyem içine bağlı kırılar yaratan kızların. Yaşın yaktılığına sırası yuvaktırıp. Eniyemden nurlu yüzü kıyastan da yaktırıp. Eniyem, hangileri nazlı kulların. Eniyem içine bağlısa kırılar yaratan kızların. İngilizden seskin gelir, benim olay tuğgelir. Balık İngilizlerden deki eniyemden kumgelir. Eniyem, hangileri nazlı kulların. Eniyem bütüne bağlısap kırılar yaratan kızların. Eniyem, hangileri nazlı kulların. Eniyem bütüne bağlısap kırılar yaratan kızların. Kırılar yaratan kızların. Kırılar yaratan kızların. Yoshligim chishmalarim. Ijara bilan efirimizni Tong Sulu davom etadi. Tansulu abanın en yakın dostu ol Ayjana. Shulaymini? Anilari söylüyor bo'yicha onlar birgalab lagerda tanishganlar ekan. Şundan so'ng ular bek yakın do'stlarga evrilganlar. Boramiz. Munglu şişme uyana kiş Gül boqşaсын yugurib шығам Kim munglana ko'rinmay hiç Yoshligim chishmalari Yiroqda halqim muxtarında Ovulda garmon tillarında Qolar u yo'qolmas chishmalar Yoshligim chishmalari Yiroqda halqim muxtarında Ovulda garmon tillarında Qolar u
күндезен кис. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Су юллары искә төшә. Хәзер инде сезнең улар гашык булып моңлана кис. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Калыр ул югалмас чишмәләр. Беләсезме хәзер чиратта кем? Беләсеңме Зәлия кем була хәзер? Юк, белмим. Белмисеңме? Син Зәлия Зиннурова. Мен сезгә әтти кызы җырын бүләк итәчәкмен. Тыңлыйбыз. Кадерле кешем турында җырлыйм әле мин бүген. Аның белән бер кайчанда миңа куркыныч түгел. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә әтине җавабын мин. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә әтине җавабын мин. Әтине барда ярата, балалар да зурлардан. Хәтта көчтән җибәрә, урмандагы куянда. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә әтине җавабын мин. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә әтине җавабын мин. Бар ягыда ашы аның гырылдап йоклавыдан. Карынланган битләренең битемне тырнавыдан. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә әтине җавабын мин. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшәр мин. Малай кирәк дигәннәргә әтине җавабын мин. Малай кирәк дигәннәргә әтине җавабын мин. Әтине җавабын мин. Хәзер хит парадыбызда Риана Гомәрова дәвам итә. Ә менә Риана Гомәрова вокалга һәм йогага йөрий икән. Шунда аның дусты Зәмирә дә йөрий икән. Риана дусты Зәмирәгә кайнар сәламнәрен җибәрә. Сәлам!
Хәзер җырлый Риана Гомәрова. Neler saklı iken Şalkazan su yılgası Sırlı dulkınarga karab Bir jerim bir jerlası Sanduğaç sarı kamışta Kızın sudun yarında Simbike hambikenin Güzelege turunda Sanduğaçım sayda sayra Kızın su kamışında Simbike güzelege Var senin tavaşında Yerde küpe motor güller Küpme şeşek boriken Dünyada bir şeşeklerden Motor bulan hambiken Simbike manarası Gölüskeni yezene Uzet bulan hambikenen Akıllı figürlerde Tuğra bulan siyendiken
hit paradımızna alğa tava devam etemiz. Ham beride Dina Minixanova. Әйе, менә Зәлия беләсең килсә, Динәнең яраткан дусты ул Диләрә икән. Бергәләп балалар бакчасына да йөргәннәр. Хәзер бер сыйныфта бергәләп укыйлар һәм музыка мәктәбендә флейта классына да йөриләр икән. Менә бит мугҗизаемы? İktidar ekranlarga. Карыйбыз. Yaratarak geldik biz bu җиргә. Яратмаган йөрәк янамай. Янамаган йөрәк йөрәк түгел. Янамаган йөрәк йөрәк түгел. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыз туган илебезне. Яратыз туган илебезне. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратулар булмый җиңел генә. Күңелләрне мен кат яралай. Тик барыбер яратырга кирәк. Сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыз газиз аналарны. Яратыз газиз балаларны. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратулар булмый җиңел генә. Күңелләрне мен кат яралай. Яратырга кирәк Таһир кебек. Яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыз туган илебезне. Яратыз туган илебезне. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратыз туган илебезне. Яратыз туган илебезне. Dünyada qaрамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Dünyada qaрамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Татар җыры 2019 зур адымнар белән безгә атлый. Әйе, фестиваль безнең һәр вакыттагыча шаккатырачак. Билетлар инде сатуда, күрмәй калмагыз. Нурхам җылылык бар әнием кочагымда. Әниемнең кочагы изгелекләр чагы. Балам дип назлап сөеп ярар син тагын. Әниемнең кочагы изгелекләр чагы. Балам дип назлап сөеп ярар син тагын.
Башланып китте кебек кенә Зәлияйме? Хит парадыбыз инде ахырына да якынлашты. Сезнең белән мин Зәлия Зиннурова. Һәм мин Рамил Шарапов. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!